гражданнарның социаль хукукларын, шул исәптән хезмәт хукукларын яклауда зур игътибар бирелә. Пандемия елында халыкны борчыган көнүзәк проблемалар: эшсезлек, хезмәт хакының вакытында түләнмәве, табибка язылып булмау, коммуналь хезмәтләр өчен түләүләр, торак мәсьәләләре. Кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил 6000-гә якын мөрәҗәгать ала. Тикшерүләр нәтиҗәсендә хезмәткәрләрнең хезмәт хакы, хезмәт килешүләрендәге үзгәрешләр, эш барышын кыйлау, дисциплинар җәязи хуклану өлкәләрендә булган хукук бозулышларны бетерү һәм кисәтү буенча чаралар күрелде. Быел Татарстанда өлешкә кереп фатир алып, акчасыз да, тораксыз да калган 420 кеше проблемасы хәл ителә. Казан, Чаллы, Питрәч, Алабугадагы төзелмичә торган йортларны салып бетерәләр. Ә менә инвалидлар сайлау участокларына барып җитә алмый әле, чөнки аларның 8% һаман да икенче катларда урнашкан, ә пандуслар каралмаган. Ялгыз яшәүчеләргә социаль ярдәм җитмәү ачыклана. 16,1% от нуждающихся в социальном обслуживании. Ялгыз яшәүче өлкәннәргә кичектергесез ярдәм кирәклеге турында 213 мөрәҗәгать алдык. Казан, Чаллы, Түбән Кама, Бөгелмә, Лениногорск, 23 районнан хәбәр иттеләр. Чит илгә юллама алып бармый калучылар, туроператорлардан акчаларын кайтара алмаучылар. Концерт заллары, театрлар бикләнгәч, алдан алып куелган билетлар буенча бик күп сораулар килә. Хукуклары бузылганнарга Роспотребнадзор хезмәткәрләре ярдәм итә. Управление 167 раз отстаивало в судах права потребителей туристских услуг. Безнең идарә 167 тапкыр судларда халыкның хукукын яклады. Туристларга 9 миллионнан артык акча кайтарып бирелде. Кеше хукукларын яклау буенча вәкаләтле вәкилнең һәр районда үз вәкиле. Идрис Кәримов бу постта 7 ел тора. Татарстаннан армиягә китүче егетләрне хәрби частьләргә озатып барырга туры килә аңа. Солдат әниләрен тынычландыра алам ди. Бөтен булган җиремдә, бөтен җирдә теге частьләрдә порядок иде. Порядок насың теге солдатларга бөтен условия созданы. Кеше белән дә эшлиләр, хукук мәсьәләләрендә яхшы беләләр, кануннардан да хәбәрдар. Залда утырган вәкилләргә Фәрит Мөхәммәтшин яңа чыккан социаль законнарның ничек эшләвен аңлатырга куша. Вы расширили круг людей, кроме своего дополнительного аппарата еще небольшого, которые очень помогают, людям непосредственно общаться, принимать решения, вырабатывать подходы, обращаться в органы власти, в правительство нашей республики, к законодателям. Эти люди должны быть проводниками вашей политики. И самое главное, я хочу еще попросить вас, чтобы они подключились и помощь парламенту республики. Быелның бер аенда гына да торак коммуналь хезмәтләр күрсәтү буенча идарәче компанияләр эшчәнлегенә карата күп гозерләр килә. Бу өлкәдә эшне тагын да көчәйтергә җыеналар. Фәйрүзә Мәҗитова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.